Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bugün яңа хәреф өйрәнәбез һәм ул хәрефнең исеме һә. Ул хәреф менә шулай языла. Менә шулай да килә ул. Сүз уртасында һәм инде сүз азакларында менә шулай да килә ул. Һәм инде менә шулай да килергә мөмкин. Ул нечкә аваз. Һәм инде agar da фәтха белән килсә, ул һә дип укыла. Кәсра белән килсә, һи. Һәм дамма белән килсә, һу. Һә, һи, һу. Бу хәреф тамакның иң аз килешеннән чыгачак. Безнең гарәп телендә 3 х хәрефе булачак инде. Менә бу хәреф иң аз килешеннән чыгачак. Һәм инде китапны ачабыз. Һә, һи, һу. Һәб, һәм, һәл, һуә, һия, һум, зүһ. Менә сүз азагында аерым язылганда менә шулай килә ул. Зүһ. Әһәм, вәһәб, ләһәб, وهم لهم بهم منه منهم إليه إليهم أمهلهم أمهلهم. Шуның белән дәрес тәмам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.